Гымыр Узаваның иң беренче башкарган җырларыннан, озын чәчле, күңеленнән моң агылган кыз шул вакытта ук тыңлаучыларның күңеленә кирип кала. Ә тамашачыны алдап булмый. Бәшире Насырованың тавышының ниндидер бер сихри кылы бар диләр. Менә Илһам Шакирның да әйткәне бар, башка зур җырчылардан да ишеткәнем бар. Фәнвали Әхмәтов белән дә без эшләп алдык. Ул да әйтәдер, моң бит ул менә күккә, нигә төшәмгә карап тикереп, диванда ятканнан гына килеп чыкмый, аның өчен ниндидер авырлыклар аша узарга дип кирәк дип. Ул чынында да шулай, минем тормышым җиңел булмады, әлбәттә. Аны бит инде менә бер ике сүз белән генә әйтеп китәсең. Миңа тормышның бик нык кырыс тормышына узарга туры килде. Кешенең формалашуында гаиләсе бик мөһим роль уйный. Биш балалы укытучылар гаиләсендә төпчек кыз ул. Шук була, әтисе профессиональ музыкант, мәктәп укучыларына музыка дәресләре бирә. Бик матур җырлый. Шул кечкенәдән мине гел ияртып йөридер. Бәләкәйдән үзем хәтерли башлагыннан бирле дәресләренә ияртып йөреп, анарсын мәктәптә тагын өстәмә дәресләр алып барып, музыка коралларында уйнарга өйрәтәдер, талантлы балаларны җыеп. Бездә уен кораллары бик күп, идә-идә. Скрипкада, баянда бар иде безнең. Бернишәли мандолина. Идәге бөтен балалар уен коралларында уйнарга тиеш була. Моңа өстәп бөтенесе җырлый, спорт белән шөгыльләнә. Бәширә Насырова шаңгыда осташуган, кыска урага йөгерүдә дә аңа тиңнәр булмый. Мәктәптә укыганда кичәләр алып барган, җырлаган, тик киләчәктә бу хезмәт белән гомерен бәйләрмен дигән уй башына да килмәгән. Озак еллар бухгалтер булып эшли. Тик шул вакытта ук үзешчән сәнгатькә йөри башлый. 23-24 яшендә авылда 2 көн рәттән зал тутырып сольный концерт та куя әле. Артист булам дип уйлап, мин алай әзерләнмәдем дә, ничектер мин алай матур җырлыйм дип әйтә алмыйдыр, ниндидер комплекс иде миндә, мин ояла идем, матур җырлый дип әйтсәң, болар юри генә әйтәләр дигән самак миңа тоеладыр инде. Анарсың, миңа иң беренче менә сәхнәгә аяк басканда Ганс Сайфуллин килде. Безнең шулай Ганс Сайфуллинны беләсез бит инде. Мин аны атаклы продюсер дип әйтәм инде, композитор да ул. Шул хәтле искиткеч яхшы кеше иде ул. Менә мине эзләп килде ул, миңа әйтте. Мине җибәрделәр, сине эзләп табырга чакыралар дип. Сәхнәгә соңлап кына улы Илһам инде армия яшендә булганда килә ул. Бала кичкенә чакта сәхнә турында уйларга да кыймаган. Ташлап чыгып китәргә йөрәгем кушмас иде ди. Улын гел үзе белән йөрткән. Мин аны бер кашан да бер көнгә дә ташлап киткәне булмады. Мин даже санаторийларга да бармыйдыр. Мин даже баланы ташлап инәйгә илтәйм икән каядыр барганда көндезгә берничә сәгатькә илсәм, мин аны кунарга да калдырмыш, шай бәләкәй чагында күтәреп алып кайтайдыр. Чараларга, телевизион тапшыруларга чакыра башлыйлар. Тәүге концерты вакытында халыкның мәхәббәтен сизеп ала һәм кирегә юл юк икәнен аңлый. Бүгелмә Казан арасында күпме юллар таптарга туры килә аңа. Ул вакытта әле автобусларда иске иде, сөйләгәнем дә бар. Юлларда икенче иде, камаша нидә юк иде, күпердә юк иде. Бик авыр инде сумкалар күтәреп торурында булмагач, ул авырлыклар бик күп булды. Әмма ләкин менә ничектер минем нидә эштән индер үземә индер ышану Шану-шанлык бар иде, ниндер шану бар иде, килеп чыгар кебек. Ике эшне бергә алып барып булмаганын аңлагач, бухгалтерлыкны ташлый, үзен тулысынча иҗатка багышлый. Тик әле гаилә дә бар бит, ире каршы була. Менә иде сиңа фәлән эштә эшләгән кеше кинәт кенә юлга чыгып китеп, айлар буена кайтмыш йөри башлагач, әзерлексез аңа, конечно, стресс булгандыр инде. Аны да аңлап була. Анарсын концертлар оешкач, зур концертлар күренгәч, миңа концертларны күрде инде, тамашачының миңа карата нин күрде, менә ничек мөнәсәбәтен миңа ничек яратып карыйлар. И ул бит инде яхшы кеше, затлы кеше, укымышлы кеше. Шуңа күрә ул аңлады да миңа инде ярдәм итәргә алынды. И шуннан минем бигрәк тә инде күңел үсеп китте. Идә аңлагач, ярдәм итеп торгач, ул бит инде гел канатланасың, аңда иҗат итәсе генә килеп тора. Ире Атлас оста гармончы, сәнгатьне аңлый торган кеше була. 15 ел тигез гомер итәләр. Инде иренең вафатына да 10 ел узган. Атлас абыйын киткәннән соң мин әлбәттә берничә ел авырдым дип әйтергә була, инде депрессиядә булдым бик каты. Анарсың инде ничектер үземне кулга алып эшләргә кирәклеген аңладым инде, яшәргә кирәк бит инде. Анарсың миңа бер бик акыллы ханым да киңәш әйтте инде, әгәр мин болай иттерсәм, болай гел депрессиядән яшәсәм, үземне кулга ала алмасам, мин бөтен якыннарымны, үземне хөрмәт иткән кешеләремдә югалтуым бар. Кемгә кирәксең, гел генә җылап, гел генә токмаклап, һәр вакыт моң зарыңны сөйләп утыруң. Бер сөйлисең, ике сөйлисең, шулай бит. Шуннан мин үземне кулга алырга булдым. Ихтияр кеше җитте, Аллага шөкер. Шул вакытларда яңа җырлар туа, ялгыз аем, салкын, суңар алка, Бәширә Насырова иҗатына ялгызлык темасы кереп китә.
Рулге отырып, мүңәрләгән шақрымнар үтә, буранларда да йөрергә туры килгәләгән. Жыршы нинди хәлдә булса да, сәхнәгә матур итеп, йылмайып чыгарга тиеш ди ул. Бер замандажы минем булды, Башкортстанда гастрольдә йөргәндә, каядыр салкын бәргән, күрәсең, төрле заллар да була бит, төрле кулис артында да салкын чаклар була. Пар бул этаплене булмаган чаклар була. Тордым, аяк авырта, аякка баса алмыйм. Группадагы җигитләргә әйтергә куркам. Концертны отмен әйтергә микән дип узак кына уйлап утырдым. Анарсан уйлап утырдым, утырдым да, нигә мәйтәм, юк мәйтәм, концертны куярга тиеш мин. Юлларда йөреп сәламәтлегенә зыян килгән, 2000-нче елларда хастаханәләрдә дә ятып чыга. Аннан бөтенләй башка кешегә әйләнеп чыктым ди. Дугалар укый башлый, сәламәт ашау белән кызыксына һәм тормышка карашы да үзгәрә. Мин беркемгә дә ачу сакламыйм, беркемне дә ачуланмыйм, мин беркемгә дә үпкәләмим. Аннары мин урамда барганда да сизәм, менә гел елмаеп барганымны кешеләр миңа карый, мәтәшмәйтән болар аптырый торгандыр инде. Мин нәрсәгәдер үземчә уйымны уйлап, я табигатькә карап, ниндер матур әйбергә карап, шулай елмаеп йөрим. Кай вакыт гастрольләрдән хәлсез кайтып керә, сөйләшә дә алмый. Андый вакытларда табигатькә чыгарга кирәк ди. Таулы Карабаш авылы кызы туган ягына кайткач тизрәк урамга ашыга. Бер көнне суына барам, бер көнне водохранище, бер көнне тау башында, бер үзем йөридер мин тау башында. Мин шунда менәм, утырам, чәчкәләргә карап, җиләкләр җыеп шуна авылга карап утырам, бөтен поселок күренеп тора. Җырлыйсы килә башы итеге, табигать булгач синең күңелең чистара бит инде, күңелең хисләнә. Ул ихлас, ачык күңелле, хисле, күргәннәренә ничек чыдады икән дисең. Бу аның көчле хатын-кыз булуына дәлил. Кайбер кеше менә шулай немеңле җырлагач, шыпырт кына басып торгач, мине юаш диге, шул хәтле үзен үзе яклый алмый торган, көчсез дип баштарак уйладылар инде. Ләкин мин бит нишәдер ел төрле урыннарда эшләгән. Тормышның ачысын, төшесен бик күп күргән, күп кенә җәберләүләр аша узган кеше. Шуңа күрә мин үземне якларга көч уже чыныктым мин. Үземне үзем яклый алам инде. Ул тамашачысына рәхмәтле, каягына барса да бик яратып каршы алалар. Чит җирләрдә аеруча мыңга сусаган милләттәшләребез зал тутырып килә икән. Барган җир бер җирдә шигыр бүләк итәләр, миңа багышлап шигыр әзерләп куйган булалар. Алар бик күп җыелды. Җырлар турында сүз дә әйтмим инде, ул хатлар турында. Алар миңа багышлап язган такмакларыннан, җырларыннан минем репертуарда шактый гына инде җыелды. 20 ел сәхнәдә ул, элегрәк ел саен бер альбом чыгарган, эшнең нәтиҗәсе дигән сүз. Әлеге вакытта да тик утырмый, яңа җырлар әзерләү, репертуар туплау белән мәшгул. Әйтәм, Аллага шөкер, әлдә йөргәнмен, әлдә туктамаганмын, юкка булмаганмын минем бу күргән авырлыкларым дип, шуңа шул хәтле шатланам, шул хәтле рәхмәтләремне әйтәм. Илгира Хөснетдинова, татарлар, Казан.